Рәшит кызым, мин киттем Самар өлкәсеннән, Камышлы районының Бакбалында. Миңа 18 яшь, мин бик җырларга, биергә яратам, минем бик зур гаиләм, бөтенесе спорт белән шөгыльләнә. Әтием, әнием, апам, абыем һәм мин. Шулай без җырларга да бергә утырып яратабыз. Миңа яшь бәләкәй кечкенә чагында әбием гел туган телне җырлый иде. Шуларга тәмләп йоклап китәм, мин сезгә хәзер номерымда шуны җырлап күрсәтәм әзгенә. Аннары соң Ярмәк вагон безнең Камышлы районының бөтен Россиягә беленгән вагоны киеп күрсәтәм. Аннары соң мин Самараның мәдәният һәм сәнгать академиясендә укыйм. Урыс халык җырчысына шулай булды инде, менә шунда кертем. Әзгенә урыс халык җырчысын җырлап күрсәтәм. Нәрсә? Ваши дәфтәрен кем язган? Мәбит дәфтәрен Мусаҗа. Алар кайда саклана беләсеңме? Саклана? Казанда. Нинди музейда? Белмим ансың. Мусаҗаның дәфтәрләре кайда нинди музейда сакланырга мөмкин? Мусаҗаның музейда. Крашеные, да? Сразу развернуть? Стоп. Нәрсәгә килдең? Нигә килдең? Мин яратам, менә урыс җырчысына керсәм дә, яратам татар милләтен, бөтен халык җырларын, биюләрен. Әбием белән үстем, әниләр гел эштә, нидә йөриләр, мин менә әби җырлап гел бишектә тирбәтә иде, үзе икәү китә иде, но мин шунда утырып кала идем. Ну, менә үземнең менә шунда булгач йөрәктә, шуңа күрә. Рәхмәт. И туган тел, и матур тел, әткәннән икәннең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем,